Мен енді жамағат яңа ғана орыс тілінде хоккей хақында Ақбарс күрәшкән турында сөйләдем инде. Нәрсә әйтәсем килә, ул татарча әйтсәм дә халык бик кызыксынмый. Хоккей белән безнең әле мин Оренбург өлкәсенә барганым, анда берәү дә карамый. Хәзер инде Аллага шөкер интернет аша карарга була. Һәр кайсында тулыдан тул канал, инде матч ТВ-дан да теләгән кеше карар иде. Күп кеше кызыксынмый. Татарстанда тик Ақбарсның уйнаган белән кызыксыналар. Бүтән Рәсәй төбәкләренә бик исләре китми. Шуны шуны чагыштырганда искә төшә, минем университетта бергә укыганык, журналист факультетында бергә бер егет, ул Орск шәһәрендә газетта баш мөхәррир, шул безнең теге университет тамамлаган, журфак тамамлаган кешеләрнең очрашу булганда, ул миңа инде шалтандырас килдеме? Мен ди менә ди болельщик ди Ақбарсныкы дип әйтте. Аның күршесендә генә Башкортстан бар. Башкортстанның мәсәлән Салават Юлаев командасы бар. Күршедә генә аларда Орск янында. Әмма шуны карамастан ул Казанны сайлаган. Нигә дисәң? Минемчә ул элекке безнең дуслык соңдан инде бара-бара 4-нче ел башлагач, 5-нчеме без дуслык бетте инде, дошман булмадык, әмма инде суындык инде. 3 ел укыдык. Анда инде көчле дуслык булды. Ул инде мазакласа да барбер ничектер мөнәсәбәтләр безнең инде югары дәрәҗәдә булды. Шуны әйтәсем килә, тагы бер кыска гына шул Ақбарс уйнаган мизгелен инде яктыртасым килә. Минем фикерем буенча, Ақбарс әгәр дә инде тулдан тулы бөтен көчен куеп, әгәр дә шундый максат куйса, җиңерие бик авыр булса да, ничектер шанс брас булды, әмма Екатеринбург шәһәрендә ул булды бәйрәм. 1000 еллык түгел инде. 1000-нче очрашуга багышланган. Шуңа күрә ул безнең Казан җиңсә, анарга файдасы күп булса, теге 2 очко дип әйтәләр. Шул булыр. Әмма Екатеринбургта күпме кеше Рәсәй күләмендә аны буштан-бушка инде матч ТВ күрсәтмәс иде. Шунда кемдер инде әйтмәсләр иде, ник Ақбарс бирешмәде, ник бирешмәде. Эшеннән уйлап куйырлар иде, ник бәйрәмне бузды дип. Шуңа күрә минемчә Ақбарс дөрес эшләде, ул бирешмәде дә. Шуңа карамастан җанын тәнен инде чыгарып, биреп, шулай нәрсә дип әйтәләр, во что бы ни стал дип әйтәләр урысча. Шундый рәвештә тырышмады. Чөнки аларда бәйрәм, аларны Рәсәй күләмендә күпме яратучылар бар, автомобилист командасы, Екатеринбургтан чыгып киткән кешеләр күп бар. Аны карадылар, бик күп халык. Анда инде кеше килеп, Казан килеп, шул теге 2 очко алам дип бәйрәмне брас бузып китсә, дөрес булмас иде. Ул бит бәйрәм нәтиҗәдән тора. Нәтиҗәсендә нәрсә? Инде көрәш шундый нәрсә дип әйтәләр, бескомпромиссный борьба дип ансы булды. Минемчә дөрес аңласыннар. Мин урыс телендә тырыштым үземә калса аңлаттырга. Шуны монда бер дә ниндидер максат булмады. Ақбарс ягыннан әйдәгез әле егетләр, шалай-валай уйныйк әле. Алар җиңсен, чөнки бәйрәм ди. Юк. Әмма була менә шул алдан уйнаганнар иде. 4-ме, әллә Мәскәүдән әйттеләр, хатта 5 дип. Алар отылдылар. Очрашуда инде нефтехимик белән уйный башлаганда бик авыр булды, әмма бер 10 минут ахыргы җиңделәр. Кемдер әйтер, автомобилист таблицаның өстендә имеш, көчле команда, нефтехимик көчсез команда. Юк, җәмәгать. Алар менә ахыргы вакытта хатта Kunlun Red Star дигән
алдағы барған командаларны жеңе башладылар. Кайсыдыр тутты да Салават Юлаевны 3-0 жеңді. Шул арттағы барған алар тиги мен мазаклап айтам бит, шибинди күз күнү бик ауыр яман ашит тишлели. Шул кебек булар да инде плей-оффка эләкмибез дип үзләрен күрсәтергә тырыштылар, бүтән көчен бирә бардылар. Нигә? Безнең менә үстәге барган командалар плей-оффка чыкты. Анда инде кайсы урында барган иң мөһим түгел. Иң мөһим сәламәтлекне сакларга, көчне сакларга, көчне бәлки саклау да алай түгелделәр. Ә менә ни сәламәтлек, травмалар дип әйтәләр теге. Травма урысча булмасын. Травма булса, шул ни нәдә капкада торган сакчы да шул мәсәлән алардан күп тора. Әллә узган нидә булды, безне шулай тора алмады капкада. Шуңа күрә җиңелде ул Акбарс. Әйе, анда шундый хәл булды. Шуңа күрә ул уйнаганда шул травма дип алар күбесе эштән чыгалар да, шунасын инде иң мөһим мизгил килә, плей-офф, шунда көчләр юк, чөнки аяга уртса, кула уртса, ул бик алай катнаша алмый ярышта. Шуңа инде беләсездер инде, аңлайсыз аны. Әйе, Акбарс инде аңлады монда бәйрәм кешеләрдә, бәйрәмне әгәр дә алар җиңсә дә әйтергә сүзләр булмас иде, берәү дә гаепләмәс иде, ник бәйрәмне буздыгыз дип. Әмма кешенең күңелендә ничектер шундый күңелсезлек туыр иде. Бигрәк тә шул автомобилистка белән өметләрен бәйләп тоткан кешеләргә алар инде бәйрәм очрашу шундый көрәш бузда өстендә бер бәйрәм инде, ә икенчесе инде җиңелсә, анда инде нинди бәйрәм инде аңлагыз инде ул аларның бәйрәме, алар белеп тора статистика буенча Казан әллә 38, әллә 39 тапкыр җиңгән, автомобилист Акбарсны әллә 22 тапкырмы ни барысы җиңгән. 3-нең 2-се Акбарс җиңде дисә була. Менә шундый хәл ул. Шуңа күрә берәү дә бик шикләнмәс. Инде кемдер әйтер, Акбарс инде көчсезлеген күрсәтте. Җәмәгать, алар менә 4-5 җиңелде тапкыр. Әмма алда барган командаларга биришмиләр алар. Тырышалар очко кирсен дип. Миңа вакытында бузда тимер аяк белән шу биргән чакта сабыйлар шунда балалар командаларында миңа сөйлиләр. Менә ди Акбарс ул ди көчле командаларны җиңә ди, теге көчсез командаларны җиңәлми. Мин аны уйлап тордым, ник шулай? Анда өстәге команда көчле команданы җиңсә, аның бер ягынан очко ала Акбарс, икенчедән теге ага очколарга бирми, шулай узып китә ул. Арттагы синең команданың нәрсә син, мәсәлән, син бит алды безнең очко, бит ул тегеләр очкосыз калдыра алмый, теге өстә килгән көчле командаларны. Шул сәбәпле минчә. Вот, инде менә әйтмим дигән мин татарча шул Акбарс турында сөйләп киттем инде. Ахырында нишлесең инде. Безгә бик якын булырга тиеш ул, кайда булса да. Мен аны Оренбургкасында булдым, мәсәлән, бик анда күрмәдем инде шулай. Минемчә, менә 2 миллион татар ни барысы. Яртысы ир кеше, яртысы хатын кеше. Әйе, шул ирләр караган була, хатын кызлар бар инде, алай күп түгел инде. Сабыйлар бик исе китмим кайсылары. Бик өлкән кеше, өлкән яшьтә кеше кызыксынмый, мәсәлән. Кайда илләр бар дөньяда, алар шул футболга тулысынча ничектер шул футбол дип шөгыльләнмый инде. Бала чактан шөгыльләнә, соңгыдан нәрсә бездә әйтәләр? Мөкиббан дип әти мәрхүм әйтәдер, абыйларым хакында хатыннарына мөкиббан китәләр. Шул кебек мөкиббан киткән инде хоккейга безнең юк, кызганычка каршы. Мин аны төрле сәбәп күрәм монда. Шул мәсәлән,
ел сайын әллә кайдан килгән, танымаган бер футболистларны алалар. Яри, менә күрдегезме, менә шул теге Екатеринбургта уйнаганда алар 2 шайба керттеләр, безнеке 1. Шул берсендә кем? Татар малае 19 яшьтәме? Ни барысы яшь кенә егет шул шайбаны кертте. Күрдегезме менә, татар малае. Алар, ичмасам, милли горурлыгы бар. Я булсын урыс. Әйе, мин каршы түгел. Әмма Татарстанда туып үскән кеше булсын. Ул инде тырышыр иде. Үзенең теге туган ягы булгач ул, мин Татарстан өчен шулай көрәшәкмен дип, шундый максат белән ул көчәй күп китерә. Чөнки ул урыс әйтә, дома и стены помогает. Чөнки шуңа күрә ул өендә, мин үзем өендә дип, шулай көчле булыр. Бездә ул менә каяндыр килде Радулов, әллә каян кемләр. Алар әнә шул ул юньләп уйнамыйдыр. Анда мин иштем, безнең бер бик сәләтле хоккейчыны, егетне, татар егетен, әле бер дә уенга чыгармаганнар. Күрдегезме, нинди хәл? Теге элекке узган елда. Инде сәбәпләр мин белмим аны. Аны әгәр дә ул баш тренер белән очрашып сорасаң да, ул дөресен әйтмәс, төрле була сәбәп. Әйтәләр, человеческий фактор дип, әллә нәрсә. Кеше-кешене я яратмый, я учын аласы килә, я нәрсә. Төрле сәбәп була. Шуңа күрә мин ага инде туктап тормыйм. Шуны әйтәсе килә. Җәмәгать, Акбарс безнең үзен яхшы күрсәтте. Кичә узган очрашуда, минем фикерем буенча, ул әгәр дә җиңеп, көчен биреп, артык җиңсә дә, минемчә ул ни? Менә мәсәлән ул Нефтехимда уйнаганда көчен бирде, чөнки уңайсызланды ул анда. Ничек инде оттырырга ярамый бит аларга. Монда автомобилистка ул җиңсә, алар тырышалар бигрәк күбрәк көч куерга, үзләреннән көчлерәк командалар белән уйнаганда. Шуңа күрә әмма алар карадылар да, булар да бәйрәм. Безне менә шул бәйрәм хакында инде уйламасыннар, без кешенең бәйрәмен бузабыз дип, мин шундый фикердә йөрим. Анда да әйтәсем килми, менә тулысынча юк, шундый минем фикерем юк. Берничә процент булды, урысча әйтмәкче шанс. Берничә процент булды, кичкенә генә. Алар әгәр дә теләсә, бөтен көчен куеп җиңер иде. Әмма ул вакытта инде шулай мәсьәлә тормады. Ни булса да җиңергә дип. Шуңа күрә Акбарс нәрсә дип әйтәләр, рвал и металл дип әйтәләр, шуңа күрә бөтен калган көчен биреп юк. Аны менә карап торасыз, уйнаганда элек сугышып китәләр, түбәләшеп китәләр. Бу юлы безнең яктан бер кешендә нәрсә дип штрафной нигә утыртмадылар. Теге яктан 2 кеше булды, ансы да әллә нинди алар сугышып, кырылышып, ничектер үзен нәфрәтен күрсәтмәделәр, андый усаллыкны күрсәтмәделәр. Анда бераз хата дисә дә була, бераз инде ялгыш булса да, шундый бер нәрсә булды инде. Шуның белән тамамлыйсым килә. Карагыз, җәмәгать, хоккейны Акбарска ышаныгыз. Безнең милләтебезнең, безнең җөмһүриятебезнең, безнең халкыбызның горурлыгы булсын. Киләчәктә уңышлар телим Акбарска.